Балик булмаганнар белән эшләү һәм аларның хокукларын яклау республика комиссиясе рәисе Васил Шахразиев утырышта яшүсмерләр арасында үз-үзләренә кул салуны булдырмау максатында профилактик эшләрне алып бару, психологик, социаль ярдәм күрсәтү турында ассызыклады. Нурлат районында да бу юнәлештә күләмле эшләр алып барыла. Бүгінгі көндә полиция бүлегендә 26 яшүсмер учетта тора. Аларның күбесенчә вак җинаятьләр өчен бик авыр булган хәлдә булган семьялар 32 районда, аларда 65 бала тәрбияләнә. Киңәшмәдә медиа пространствода балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү буенча юл картасы, файдалы һәм куркынычсыз интернет, аларның сәламәтлекләренә зыян китерүче мәгълүматлардан саклау турында сүз барды. Республикада 2017-2018 уку елында 4000-гә якын бала мәктәп эчендәге учетта тора. Нурлат районы буенча бу сан 75. Безнең 75 бала район буенча шушы мәктәп эчендәге учетта торалар. Ул балалар белән инде алып барыла профилактик эш. Аның белән эшләячәкләр инде мәктәптә шулай директорның тәрбия эше буенча урынбасары, педагог организаторы без инде класс итәкчесе һәм әти-әниләр белән берлектә аны баланы тәрбияләү буенча, аның проблемаларын белү баштан инде белү буенча, нидән чыккан ул бу нишләп ул внутри школьный учетка эләккән. Шушыны алдан инде ачыклыйлар. Аннан соң инде аның өстендә эшләй барачак. Бала инде киләчәктә уңай якка үзгәрсә, ул әлбәттә бу учеттан төшереләчәк.